Сәлем сезгә, хөрмәтле дуслар. Май айының җылы нурлары безне сөендергән вакытта ТМ-ТВ телеканалында Яшьлек тавышы хит-парады үз эшен башлап җибәрә. Күп кенә җырчылар сәхнәгә чыгар алдыннан бик нык булкынланалар. Әлеге хисне ничек җиңәргә дә, ничек итеп үз-үзеңне тынычландырырга икән? Хит-парадыбыз катнашучыларының фикерләрен ишеттем, хәзер сезгә дә сөйләрмен. Мин Дилә Нигъмәтуллина һәм без башлыйбыз. Тапшырубызның бердән-бер күңелсез мизгеле бер катнашучыбыз белән саубуллашабыз. Бу атнада ул Илфат Сиразиев. Әлеге Илфатның чыгышын тагын бер кат күреп узыйк. Берсе китсә, икенчесе килә. Шуңа күрә елмаеп тапшырубызның премьерасын каршы алыгыз. Yarattın mini anasın bilen Özümlü kalgan Emedler jevlere Küte haman Senin kilime İşede sinsiz, bugün de sinsiz Sina da belki ağırdır minsiz Tünlerin yanam, yalgızım kalam Özlüp sağınıp tanga uyanam İşede sinsiz, bugün de sinsiz Sina da belki ağırdır minsiz Tünlerin yanam, yalgızım kalam Özlüp sağınıp tanga uyanam Tünlerin yanam, yalgızım kalam Özlüp sağınıp tanga uyanam Özlüp sağınıp tanga uyanam Җырлар, клиплар, булар барысы да сезгә таныш булган Яшьлек тавышы хит-парадында. Шуңа өстәп, әле җанлы инструменталь чыгыш та тәкъдим итәбез сезгә. Шоу-дуэт Джуз тапшырубызның чираттагы катнашучылары.
Дулкынлану хиссен сәхнәгә чыккач, тамашачыларның җылы карашы гына җиңә ала, дип фикерләрен белдерделәр. Ә хәзер инде аларның чыгышын карар вакыт җитте.
Кояш дигәч, күктән җиргә сибелүче җылы нурлар күз алдына килә. Ә менә тапшыруыбызның даими карап баручылары инде беләләр. Кояш ул яшьлек тавышы хит-парады катнашучысы. Чыгышы килеп җиткәч кенә бераз борчыла башлый икән ул. Сәхнәгә беренче адымнарын ясагач ук, әлеге борчулар шундук юк була дип елмайды Кояш. Ә хәзер аның чыгышын да карап китик. Синең якка мин бәреләм шул каршы ярларга, синең генә назлы кочагыңда теләр идем янарга. Сине генә көткән йөрәгемнең синең белән килә, шул янасы ике ташкын булып икәү бергә. Алга таба дәвам итеп, сүзне Элина Нишевага тапшырасы килә. Тик башта Элинаның сәхнәгә чыкканда куллана торган методикасы белән танышып китик. Күзләрне йомып, бар булган борчуларны онытып, 3 тапкыр тирән итеп суларга да елмаеп сәхнәгә таба юнәлергә дип уртаклашты Элина. Әлеге методика дөрестән дә эшли булса кирәк. Чыгышында бер генә дә дулкынлану сизелмәде. Ә хәзер инде игътибар экраннарга. Аңламадың
Жырлар алдыннан һәр вакыт дулкынланам мин, дип уртаклашты Регина Нур. Андый вакытта төрле киңәшләр, җылы сүзләр ишетеп тынычлана икән ул. Сәхнәдә җырлаганда дулкынлануы бер дә сизелми үзенең. Шул хәтле хискә бирелеп җырлый бит ул. Регина, сүз сиңа. Язмаш, небалай була, яраткан йөрәк, гел елап тора. Язмаш, небалай була, яраткан йөрәк, гел елап тора. Йөрәк, неге елыйсың син, булмай үзгәртеп, булмый яшәргә кирәк. Йөрәк, неге елыйсың син, булмай үзгәртеп, булмый яшәргә кирәк. Язмаш, сынама миңа ярдәм ит, миңа сындырма мине. Язмаш, сынама мине, миңа ярдәм ит, миңа сындырма мине. Йөрәк, неге елыйсың син, булмай үзгәртеп, булмый яшәргә кирәк. Йөрәк, неге елыйсың син, булмай үзгәртеп, булмый яшәргә кирәк. Йөрәк, неге елыйсың син, булмай үзгәртеп, булмый яшәргә кирәк. Йөрәк, неге елыйсың син, булмай үзгәртеп, булмый яшәргә кирәк. Булмай үзгәртеп, булмый яшәргә кирәк. Йолдызлы дуэт Аида Ибракова һәм Рифат Зарипов. Һәр артист чыгышы алдыннан бераз гына булса да дулкынланырга тиеш, дигән фикердә Аида. Кайвакыт әлеге хисне хәтта сагынып куям. Онытылмаслык эмоция бит ул, дип өстәп тә куйды ул. Килешәбез әлбәттә. Хәзер җырчыларның чыгышын карап узыйк. Кайда калды икән безнең онытылып сөйгән ул чаклар? Гомер буе искә төшәр, нинди серле иде кичләр, нинди кайнар иде кышаклар.
Yürgen şakta jitekleşip yakın idi bizge bəxit Barıp kına jitep olmadı Tıyılsa da yakın bulup Jingilgine bulmayuzuk Sikelteleyken yolları Bulmadı, jingili bulmadı Sınadı bizni sınadı Aramızga jiller kirgenler Aragıllandı yolları Bəxit kütüp durmadı Yarağaydı bizge üpkeller Yürgen şakta jitekleşip Yakın idi bizge bəxit Barıp kına jite bulmadı Tıyılsa da yakın bulup Jingilgine bulmayuzuk Sikelteleyken yolları Başka ayrıldık iki yaka Biz adaşkan iken adaşkan Unutular gına bulmaz Sağınudan yürek duymaz Min elide sine yarattan Yürgen şakta jitekleşip Yakın idi bizge bəxit Barıp gına jite bulmadı Tıyılsa da yakın bulup Jingilgine bulmayuzuk Sikelteleyken yolları Yürgen şakta jitekleşip Yakın idi bizge bəxit Barıp kına jite bulmadı Tıyılsa da yakın bulup Jingilgine bulmayuzuk Sikelteleyken yolları yakın bulup Jingilgine bulmayuzuk Sikelteleyken yolları Sikelteleyken yolları Майя Сайфуллинаға дулкынлану хису бірдә хас түгел икән. Дулкынланмас өчен бары тик үз чыгышыңа әйбәтләп әзерләнергә кирәк ди ул. Сәхнәгә чыгарга әзер икән, димәк, син җырларга да әзер. Бары тик үз көчемә ышанып, елмаеп чыгам мин сәхнәгә ди Майя. Алай булгач, мин сине елмаеп игълан итәм. Каршы алыгыз, Майя Сайфуллина. Sima nursuz qala kibik Jırlarımda sözler Ay seyikler Sinan xizin miran İşin ələ xamar Zəngar dumar Sinan xizin Zəngar dumar Sinan xizin Bilgisizlik tezrek aşağı tezrek aşağı tezrek üsken Ayızgın bu tezrek yaktadır Ketsin yüreğimni
Чыңғылары юққа кетсін бір шуларым юққа кетсін бір Бик нык дулкынланганда бары тик дугалар укып кына тынычлана икән Алия Бадретдинова. Әлеге хис миңа бик таныш. Һәр вакыт, һәр кайда чыгыш ясар алдыннан бик нык дулкынланам. Ә менә сәхнәгә чыгып, тамашачыларның күзләренә каравым була, шундук үземне иркен тота башлыйм, ди җырчы. Яратырга сиңа тиңнәр булмаганны хыял диммен, ләкин телим син хыял минем җаным, ә мин сиңа кем, синең шәүләңдә барсы үткәнме, син беренче Син бердән бер инде югалтам дип белмәдем, уйланып һәр тарафтан эзләдем, тик сине эзләде күзләрем, син киттең, югалтың, мин синсез калдым, бәләмә җитәр, җибәр. Мине дөньямны, мин барлыкка китердем буянны, ләкин беләсем килә, уйнадың икән нигә, әйтче кем соң мин синең күләгә, бер кирәкмәгән, син беренче, син бердән бер инде югалтым дип белмәдем, уйланып һәр тарафтан эзләдем, тик сине
Беренче син birden bir indi yo'g'altam deb bilmadim o'ylanib her taraftan esladi ko'zlarim yo'g'ingda men sensiz qoldim baylama jetar Рифат Хөснүяров һәм Джамаль. Егетләр әз генә булса да дулкынланабыз дип серләрен чишттеләр. Чыгыш ясар алдыннан кулга кул куешып без булдырабыз дип әйтәбез дә. Вәссәлам дип уртаклашты Рифат Хөснүяров. Әфәрин егетләр, сез булдырасыз. Сүзне үзегезгә тапшырабыз. Sağış sala günay boya Haydan sine ezlim iken Koşlar belen gittim iken İnerimde dalma jülken Yollarımda sarı şiren Yollarımda sarı şiren Kilesin özün kil yaratam şune ben Kilsin özüne kil ele de san tügen Kilesin özün kil yaratam şune ben Kilsin özüme kil ele de san tügen Көзге тойға салқын желден Ішігендір әлі баяғы Сені яшагаш яшиминтен Көңіл білән сиңа сыянам Тәрәзәдән қарим қышыға Көжейіна тағын қышқа Үмітімні юққа бағылайым Байылға көз өтер бұшқа Kilsin özün kil yaratam şune ben Kilsin özün kil ele de san tügen Kilsin özün kil
Үзенки әлі дасың түгел. Birinchi o'rin kimda bo'lar ekan? Birazdan bilirmiz. Әлегә барлык катнашучыларыбызны барлап алыйк. Kişede sinsiz, bugünde sinsiz, Sinada belki yoldur minsiz. Günlerini yanam, yalnızım kalan, Özlüp sağırlıp, kanda uyanam. Kişede sinsiz, bugünde sinsiz, Sinada belki yoldur minsiz. Günlerini yanam, yalnızım kalan, Özlüp sağırlıp, kanda uyanam. Синең генә көткән йөрәгемнән синең белән килә шул янасак ике ташкын булып икәү бергә агасылар килә шул агасы Керфегемнән базгычыклар тамган чакта Үбеп юатучым син булмадың Күз яуларын алырла гөл икәнсең дип Сокланма да, акланма да син зыңладың Йөрәк, нигә елыйсың син? Син булмый үзгәртеп, булмый яшәргә кирәк. Йөрәк, нигә елыйсың син? Син булмый үзгәртеп, булмый яшәргә кирәк. Йөргән шакта җитәкләшеп, якын иде безгә бәхет. Барып кына җитеп булмады. Тыелса да якын булып, җиңел генә булмый узып. Сикәлтәле икән юллары. Синең хисең әле һаман зәңгәтыма Синең күләгә бер кирәк мәгән Син беренче, син бердән-бер Инде югалтым дип белмәдем уйланып Килсин, килсин, үзенки яратам шуны бер. Килсин, килсин, үзенки әле дасың түгел. TMTV телеканалы үзенең мөмкинчелекләрен көннән-көн киңәйтә бара. Әгәр сез тапшыруыбызны карамыйча калсагыз, TMTV телеканалының рәсми сайтына кереп, үзегезгә уңайлы вакытта карый аласыз. Таң җилләре кебек сөеп назлар
син безне әнекәбез мәңге сүнемәс жылы назларыңа барыбыз да рәхмәт әйтәбез яшәни яшәле җирдә безнең шатлыкларга сөенеп таң җилләре сиңа алып килгән бәхет шатлыкларга Жылы караш безнең өчен сүнмәс йолдыз барыр юлларда Ходаем менә сиңа гомер сорыйм җитсен диеп узак елларга шатлыкларга сөенеп таң җилләре сиңа алып килгән бәхет шатлыкларга күренеп Улың белән баштан сыйпап алсаң, тормыш авырлыгы югала. Синең мәхәббәтне тоеп яшәү, олы бәхет шушы дөньяда. Таң җилләре сиңа алып килгән бәхет шатлыкларга күренеп бәхет шатлыкларга Дулкынлану хисе һәр артистка таныш инде ул. Кемдер аны сәхнәгә чыкканчы җиңә, ә кемдер бары тик тамашачы белән күзгә күз карашкач. Катнашучыларыбызның фикерләрен ишеттек. Димәк, тапшыруыбызга нокта куяр вакыт. Сезнең белән мин Диля Нигъмәтуллина булдым. Дулкынланмыйча яшәгез.